Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш чыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада хезмәт ветераны 104 яшын билгеләп үтте. Сәлимә Нәбиуллинага туган көнендә җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан медаль тапшырдылар. Әлмәттә эшлекле визит белән республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министры булды. Киңәшмә якындагы 5 елга Татарстанда транспорт хезмәте күрсәтү һәм юл хуҗалыгы мәсьәләләренә багышланды. Габдрахман мәктәбе булачак аграрийларны әзерли. Программада ашламалар җитештерү, хайваннар дөньясын өйрәнү, автоматлаштырылган системалар булдыру һәм башкалар. Хезмәт ветераны 104 яшын билгеләп үтте. Сәлимә Нәбиуллинага туган көнендә җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан медаль тапшырдылар. Хезмәт сөючән хатын-кыз бөтен гомерен намуслы хезмәткә багышлаган һәм бүген дә олы яшьтә булуына карамастан кунакларны күтәренке кәеф белән каршы алды. Җиңүнең 80 еллыгы белән котлап сезне. Озын-озын гомерләр теләп. Яшлай медальләр сезгә. Ветераны котларга администрация, шулай ук ветераннар советы, социаль яклау идарәсе һәм беренчеләр хәрәкәте вәкилләре килделәр. Мондый игътибарга ветеран бик шат иде. Бик зур рәхмәт. Мине санап, нитеп килүче кешеләрне санап йөрүчеләргә, килүчеләргә шундый зур рәхмәт. Сәлимә Нәбиуллина Чупай авылында күп балалы гаиләдә үскән. Иң өлкән бала буларак гомер буе эшләгән, туганнарына ярдәм иткән. Сугыштан соң колхозда хезмәт куя, гомеренең күп өлешен нефть сәнәгатенә багышлый. Бүген аны туганнары һәм социаль хезмәткәр карый. Күрдем. Рәхмәт, күрдем. Хезмәт ветераны шулай ук Бөек Ватан сугышындагы фидакар хезмәте өчен медале һәм башка юбилей билгеләре белән бүләкләнде. Сүз белән түгел, эш белән ярдәм иттеләр. Шәхси йортта яшәгәндә утынсыз булмый. Ә менә ирләре ватаныбыз мәнфәгатьләрен яклаучы хатын-кызлар өчен утын яру проблема булырга мөмкин. Студент-волонтерлар махсус хәрби операция зонасында сугышчының гаиләсенә ярдәм иттеләр. Студент-волонтерлар хәрби хезмәткәр гаиләсенә кунакка килделәр. Бу йортның хуҗасы алгы сызыкта булганга күрә утын кисәргә кеше юк. Ә бу егетләр һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Мы помогаем семьям мобилизованным. Мобилизацияләнгәннәрнең гаиләләренә ярдәм итәбез, ягъни утын кисәбез, чөнки аларның ирләре, балалары, әтиләре хәзер фронтта. Ә без монда шулай ярдәм күрсәтәбез. Мондый практика шәһәрдә махсус хәрби операциядан ир-атларын көтүчеләр арасында популярлык казанды. Теләсә кайсы вакытта алар волонтерлык штабына мөрәҗәгать итә алалар һәм аларга ярдәм итәчәкләр. Энгельс урамында яшәүче хатын-кыз мондый ярдәмгә бик шат булды. Габдрахман мәктәбе булачак аграрийларны әзерли. Программада ашламалар җитештерү, хайваннар дөньясын өйрәнү, автоматлаштырылган системалар булдыру һәм башкалар. Аграр сыйныф 3нче ел эшләп килә һәм шул вакыт эчендә бу эшчәнлекне олы тормышта дәвам итәргә теләүчеләрне үстерә. Порцию соблюдать, потому что избыток удобрения может и навредить. Атнага бер тапкыр химия һәм биология кабинеты аграр сыйныфка әверелә. Бирдә 9нчы сыйныф укучылары авыл хуҗалыгын өйрәнәләр. Үсемлекләрне утырту сезонында ашламаларга аерым игътибар бирелә. Мне было всегда интересно. Миңа һәр вакыт ни өчен кемдәдер үсемлекләрнең шулай тиз, ә кемдәдер әкрен үсүе кызык иде. Мин моның ашламага бәйле булуын аңладым. Шулай ук миңа нәрсәгә, нинди ашламалар кирәклеге һәм аны кайчан кулланырга икәне кызык булды. Я раньше не умела вообще ухаживать за растениями. Мин әле үсемлекләрне карый белми идем һәм мине монда аграр сыйныфта аларны ничек дөрес үстерергә, күбрәк чәчәк атсыннар өчен нинди ашламалар өстәргә кирәклеген өйрәттеләр. Аграр сыйныф үз эшен 3 ел элек дәрестән тыш эшчәнлек буларак башлап җибәрә. Хәзер 9нчы сыйныф укучылары өчен мондый дәрес программада атнага бер тапкыр каралган. Обширная программа агрокласса позволяет им узнать. Агроклассның киң программасы аларга авыл хуҗалыгының нәрсә икәнен аңларга мөмкинлек бирә. Һәм күп кенә укучыларыбыз әлеге дәресләрдән соң нәкъ менә 2-3 кеше агро юнәлеш буенча барырга җыена.
Мындай класс бүтін Әлмәт районына біреу генә. Өстәмә білім алу мөмкинлеге 9-нчы сыйныф укучыларында гына түгел. Мәсәлән, Отнага 2 тапкыр мәктәпкә технопарктан укытучы килә. Дәресләр авыл хуҗалыгында автоматлаштырылган системаларга багышланган. Сейчас сельское хозяйство даже у нас в Татарстане. Хәзер безнең Татарстанда да авыл хуҗалыгы автоматлаштыруга күчә. Ягъни төрле су сибү, эшкәртү. Хәзер бу өлкәдә зонтлар күп, дроннар, төрле автоматлаштырылган комбайннар. 8-нчы сыйныф укучысы Карина Хафизова мәктәпнең агрофән, технологиялар, үсеш, инновациялар конкурсында җиңүче. Ул программалаштыру белән мавыга. Мне очень интересна эта сфера. Миңа бу өлкә бик кызыклы һәм мин үз илемә файдалы булырга телим. Өйрәнгәннәрем нәтиҗәсендә мин үземә ошаган өлкәгә аграр университетка керергә планлаштырам. Аграр сыйныф эшен яхшырту өчен Габдрахман мәктәбе, Казан аграр университеты, Казан ветеринария академиясе һәм Сарман аграр көллияте белән хезмәттәшлек итә. Сейчас вся страна должна работать над. Хәзер бөтен ил аграрийларны күтәрү, авыл хуҗалыгын күтәрү өстендә эшләргә тиеш. Чөнки авыл хуҗалыгыннан башка без үз планетабызның тулы канлы кешеләре түгел. Өстәвенә безнең балалар авыл хуҗалыгы белән бик мавыгалар. Чөнки һәр йортта кечкенә хуҗалык бар. Алар үстерә торган хайваннар бар. Педагогларның бу юнәлештәге эшләренең нәтиҗәсе сөендерерлек. 2 сыйныфта 7 кеше үзләренең киләчәген аграр өлкә белән бәйләргә уйлый. Киләсе елга укытуның онлайн форматы да өстәлә. Дәресләр 5-нче сыйныфтан башланачак. 100дән артык кеше Иске Михайловка авылы мәчетендәге ифтарга җыелды. Ир-атлар һәм хатын-кызлар шәригать кагыйдәләре буенча аерым утыралар. Җыелган җәмәгать белән бергәләп авыз ачуга кадәр ахшам намазы укылды. Изге Рамазан ае 30 мартка кадәр дәвам итәчәк. Здесь собирается старшие возраста. Бирегә өлкәннәр дә, яшьләр дә, балалар да җыела. Барысында чакырырга була. Монда барысына да кызык һәм күңелле. Хәләл ризык әзерлибез, ипине үзебез пешерәбез. Итле аш, табигый сөттән бутка пешерәбез. Кем килә, шуларны сыйлыйбыз. Барысына да ишекләребез ачык. Әлмәт районында балалары белән бер хатын-кызны янгыннан коткарганнар. Кама Исмагыйль авылында янгын чыгу турында хәбәр шимбә көнне иртән килә. Урынга килгән янгын сөндерүчеләр йорттан 3 кешене алып чыгалар. Нәтиҗәдә йорт янган. Беренче сәбәп электр җиһазларын монтажлау кагыйдәләрен бозу. Күзәтчелек эшчәнлеге һәм профилактика эше бүлеге кисәтә. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәгез. Электр үткәргечләрнең төзеклеген, электр җылыту приборларын, шулай ук башка көнкүреш электр приборларын күзәтегез. Кулдан ясалган артык йөкләнештән һәм кыска ялганган саклау аппаратларын куллану тыела. Электротехник сәбәпләр аркасында янгыннарны булдырмау өчен биналарны электр өзелүдән саклану җайланмалары белән җиһазландырыгыз. Әлмәттә эшлекле визит белән республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министры булды. Киңәшмә якындагы 5 елга Татарстанда транспорт хезмәте күрсәтү һәм юл хуҗалыгы мәсьәләләренә багышланды. Нефть башкаласында булачак үзгәрешләр турында да фикер алыштылар. Авырлык контролен үтмәгән йөк машиналарына аерым игътибар бирделәр. Район юлларын зур йөк машиналары җимерүләрен дәвам итәләр. Проблема шәһәр яны юлларына гына кагылмый. Йөк машиналарын йөртүчеләр еш кына маршрутларын Урсалы микрорайоны аша салалар. Монда тирән тәгәрмәч изеннән тыш инде фаҗига да теркәлә. 19 яшьлек егет һәлак була. Намуссыз зур йөк машиналары йөртүчеләре үлчәү контроле аша яшерен номерлар белән узалар. Хәзер нейрошелтәрләр ярдәмендә аларны танып алырга һәм җәза бирергә мөмкин. За скрытые государственные номера. Яшерен дәүләт номерлары өчен транспорт белән идарә итү хукугыннан 1 елдан алып 1 ел ярымга кадәр мәхрүм итү каралган. Артык йөк өчен 600 меңгә кадәр штраф яный. 140 тонналы йөк машинасы юлга 100 мең җиңел автомобиль кебек үк зыян китерә. Узган 2 елда районда имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары программасы буенча 17 километр юл ремонтланган. Ремонт быел да дәвам итәчәк.
Юллар бүтін республика буенча яңартыла. Хакимият 2030 елга төбәк трассаларының 60% региональ юлларның стандартына китерергә ниятли. Әлмәт районында юлларны капиталь ремонтлау планлаштырылган инде. Моннан тыш Казан-Оренбург, Кәләй станциясе, Йоршаулы, Зәй трассасы участогы яңартылачак. Шулай Кузайкина, Нурлат, Ерак, Ивановка. Башта промысел юлларын тәртипкә китерергә тиешләр, хәзер алар буенча шәһәр халкы еш йөри. Исемлеккә Усалыдагы юлда эләгер дип өметләнергә кала. Медитация, йога, чәй эчү, мастер-класслар – булар барысы да Әлмәт гаиләләрен ныгыту өчен. Уяну фестивале 250-дән артык кешене берләштерде һәм 16 төрле практикумны үз иченә алды. Шүлмәкчелек эшеннән алып нәсел тарихын тикшерүгә кадәр. Ты по стеночке иди, участвуй на дно. Пальчик давишь, дно у нас, а мы уже дно задали, нам уже дно не нужно. Наталья Епифанова шүлмәкчелек эше белән инде 3 ел шөгыльләнә. Яшүсмерләр клубында балаларны да моңа өйрәтә. Нур үзәгендә теләге булган һәркем бу эштә үзләрен сынап карый алды. Это очень расслабляет нервы. Бу нерв системасын тынычландыра, табигый материаллар белән эшлибез. Ә нинди продукт килеп чыга, берни белән дә чагыштырып булмый. Уяну фестивале балалар һәм ата-аналар вакытларын бергә үткәрсеннәр һәм аларның гаиләләрендәге мөнәсәбәтләр ныгысын өчен оештырылган. Барлыгы 16 мастер-класста катнашырга мөмкин иде. Фестивальдә яңа күнекмәләр үзләштерергә генә түгел, үз гаиләңә яңача карарга да мөмкин иде. Оештыручылар гаилә агачы булдырырга, үз нәселеңнең тарихын өйрәнергә тәкъдим иттеләр. Фестивальдә бер юлы берничә мастер-класста булырга мөмкин булды. Катнашуга 256 кеше язылды, әмма алдан теркәлмәгәннәр дә килде. Программа 4 сәгатькә язылган. Фабрика яшьләр үзәгендә махсус хәрби операция волонтерлары өчен кызыклы чара үткәрделәр. Алар кружка һәм футболкаларны кастомизацияләү буенча мастер-класста катнаштылар. Моннан тыш интерактивлар һәм концерт оештырылды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.